Тәвәкән ауыл хужалыгы малсылык, игенчелек, йылкысылык тармагы менән бер рәттә каддар үрсетү менән дә шөгыльләнә. Хужалыктың кошсулык фермаһы Прогресс утары янында урынлашкан. 6000 баш кадга исәпләнгән фермала әлеге көндә кызган мәл. Кад карасылар яңы сыккан сөбештәр менән булышалар. Кадсылык фермаһында һәр инә кад уртаса 30 йомыртка һала. Йомырткаларны тәү башлап инкубатор шкафтарына урынлаштыралар. Әйтергә кирәк, кад фермаһындагы инкубаторларның куәте 5000 башка исәпләнгән. Апрель-июнь айдарында яңа партия сөбештәр сыгарыла. Хужалыктың баш зоотехнигы Рәиф Куатов белдерүенчә, бүгенгә инкубатордан 4нче партия сөбештәр сыгарыла. Мына без инкубируем крупносерый, линда и алардын помесь. Шундай порода белән нитеп, межпородное скрещивание. Шуга безнең ниләр үзләре нык, әйбәт, зур булып үсәләр. Быелгы ел исәптә бар 4000-га якын кад бәбкәһе калдырырга, чтобы зурайтып, куеп, үзебезнең республикала и республикадан тыш чыгарып хатырга итләсә. Ул куйгандан соң без ише копчение үткәрәбез. Кайбер кадларды, копченый кадлар тоже әйбәт үтә. Алалар кешеләр безнең магазиннарда, безнең магазиннар Уфала, Стәрлетамакта, Күмертау, Мәләвез, Салават, Оренбур областында тоже сыгабыз. Буякка Чиләбе ягына әдрәк тоже занимает. И үзебезнең республикала бында авылларга тоже илтәбез үзебезнең продукцияны. Яңы туган бәбкәләрне махсус бүлмәләрдә карайдар. Күмәртәләп һатып алучылар да килә башлагандар. Тәүге сөбештәрне күбрәк зур хужалыктар, фермерлар алып китә. Көндәр йылыта төшкәс, авыл халкыла килә башлай. Әйтергә кирәк, бернисә ел рәттән хужалыкта кошсулык тармагын үстерү максатыннан төрле программалар булдырылган. Мәсәлән, теләге булган һәр кешегә асрауга бушлай 100 баш каз бәбкәһе бирелә. Көзгөһен шуларның тик 25 башын гына хужалыкка кайтарып бирергә кирәк булачак.